спорт мәктәбендә шөгыльләнүчеләр чаңгы буенча спорт осталары Христина Мацокина һәм Полина Лобастова белән очрашты. Очрашуда шулай ук Россия чаңгы узышлары федерациясе президиумы әгъзасы Эдуард Галеев һәм спорт мәктәбе директоры Юрий Худяков катнашты. Кечкенә чаңгы шоучылар бик теләп танылган спорт осталарына үзләрен кызыксындырган сорауларын бирделәр. Аларның бала чагы ничек әлеге спорт түры белән мавыгып китүләре турында сораштылар. Сколько лет вы начали заниматься лыжами? Я с 9 лет начала заниматься. Я с 8. Христина белән Полина икесе дә Ерак Магадан өлкәсеннән үзләрен белә башлаганнан бирле чаңгы юлларында кызлар. Хәзерге буын балаларга спорт белән шөгыльләнү өчен шартлар җитәрлек, теләк кенә кирәк диләр. Полностью отдаваться делу, нужно любить его. Поэтому вот хотелось бы тоже это донести до них, что не силком сюда приходить, а именно с радостью. Нужно в удовольствие тренироваться. Это самое главное. Если будет удовольствие, будет мотивация, чтобы не через себя не переступать. Ну и главное, чтобы нравилось. Очрашу ахырында Христина Мацокина спорт мәктәбенә үзеннән истәлек калдырды. Көнчыгыш Европа континенталь кубогындагы яулаган беренче урын өчен медален спорт мәктәбе музеена тапшырды. Һәр бала спорт остасының автографы булган открыткалар алды. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре.